Исәнмесез. Без бүген Тыва халкының Игил исемле музыка уен коралы турында сөйләшербез. Ә хәзер Тыва Республикасы турында бераз мәгълүмат. Тыва Республикасы Россия Федерациясы субъекты. Себер федераль округына керә. Баш каласы Кызыл шәһәре. Көнбатышта Алтай һәм Хакасия, төньякта Красноярск крае, төньяк көнчыгышта Иркутск өлкәсе һәм Бурятия, көньякта Монголия белән чиктәш. Республиканың озынлыгы 630 шақырым тәшкил итә. Бу безнең Татарстан Республикасы белән бер чама кадәр, ләкин 80% анда таулар булганга күрә, аның инде зурлыгы да күпкә зурырак. Инде монда Енисей елгасының башлана. Дәүләт телләре Тыва һәм рус теле, религия, буддизм, шаманизм элементлары белән. Тыва теле төрки телләр гаиләсенең Саян группасына керә. Тыва Азияның уртасында урнашкан, Кызыл шәһәрендә Азияның үзәге обелиска урнашкан. Шуңа күрә күпчелек туристлар беренче чиратта шунда баралар. Халкы бүгенге көндә дә күчмә яшәү рәвешен саклаган, шуңа күрә дә анда борынгы төрки традициялар сакланган. Инде без бүген төрки традициясына кергән, Тыва традициясына кергән Игил исемле традицион уен коралы турында сөйләшәбез. Нинди уен коралы соң бу Игил уен коралы? Игил уен коралы сызмалы, сызгычлы, кыллы музыка уен кораллар семьялыгына керә. Инде нәрсәдән ясыйлар соң? Нинди уен коралы белән чиктәш, тугандаш? Бу, мәсәлән, казакларның, татарларның, башкортларның кылкубыз исемле уен коралына охшаган, шулай кыргызларның каяк исемле уен коралы белән якын тугандаш. Шундый уен коралларында Алтай Республикасында, Хакасиядә, шулай Үзбәкстан, Туркменистан һәм башка республикалар һәм халыкларда уйныйлар шуңа охшаган уен кораллары белән. Ләкин Игилның үзенә күрә генә хас моментлар була. Менә корпусына карыйк әле. Аның формасы тамчыга охшаса, аның озын грифы бар. Грифының башында ат сурәте төшкән, аның белән бәйле легенда да бар, әле соңрак сөйләп китәрмен. Кылы икәү. Кылын ясыйлар атның ялыннан, атның койрыгыннан. Инде бүгенге көндә балык җибеннән ясыйлар, иң нечкә балык җибеннән. Мәсәлән, бер кылы 60 балык җибеннән ясалса, икенче кылы 80 балык җибе тәшкил итә. Бу инде тавышның югарылыгын билгели. Корпусын тарттыралар, җәнлекләрнең яки хайванның, күпчелек атның тирисеннән тарттыралар. Корпусын инде тамчыга охшаган корпусны ясыйлар, агачының бер кәүсәсеннән, бу долбленка дип атала инде. Бер агач кисәгеннән ясыйлар. Инде әйдәгез әле бергәләп легенданы да тыңлап китик. Бик борынгы вакытларда яшәгән икән бер бай егет. Аның булган икән зур ат көтүе. Көтүдә бер бия үлә һәм аның кичкенә кылыны кала. Көтү хуҗасы кылынны үстерә, тәрбияли, кылын чабышкы ат булып үсә. Бер ярышта да ул бер хайванга да, бер атка да бирешми, һәр вакытта ул беренче килә торган була. Инде бу вакытта яшәгән бер хан моңа көнләшә һәм үзенең кешеләрен шушы атны юк итәргә җибәрә. Сугышчылар бу атны кыядан төртеп төшерәләр һәм атны юк итәләр, ат үлә. Инде шушы ук төнлә шушы атның хуҗасы төш күрә. Бу егетнең төшенә ат керә һәм булай ди: "Син кайгырма. Минем ялымны һәм койрыгымны һәм минем тиремне ал да һәм сызгычлы уен коралы яса" ди. Бу егет шулай эшли иде. Хайванның, атның тирисеннән ул шундай резонатор тарттырып куя. Агачның корпусын ясый карагай агачыннан, ялыннан һәм койрыгыннан ул кыл белән сызгыч ясый. Һәм ул истәлеккә уен коралының башына атның сурәтен ясап куя.
шундый искитмәле матур музыка уен коралы була. Һәм ул якын тирәдәге бөтен кешене шушы уен коралында уйнап сөендерә, шатландыра. Һәм вакыт бара торгач, бу уен коралы халыкның традицион уен коралы булып та кала. Әйтергә кирәк, матур бит легенда, шулай бит. Әйтергә кирәк, шушы сызгычлы уен коралында Хами исемле киләп җырлау традициясендә кушып башкаралар. Инде әйдәгез әле сүздән музыкага күчик. Бездә кунакта бүген шушы Алтайдан, Тывадан килгән егет, аның исеме Сугдер, Лудуп Сугдер. Ул бүгенге көндә безнең Казандагы консерваториядә белем ала һәм ул игилда уйнап күрсәтер. Сугдер, рәхим ит. Миңа калса искиткеч музыка уен коралы. Миңа бик ошады. Игил уен коралы Тыва халкының, Тыва Республикасының рухи байлыклар символына керә һәм инде дәүләт тарафыннан ярдәм итәләр музыкантларга, осталарга. Инде ул дөнья күләм танылган аларның игил уен коралы Хами башкаруы. Инде шулай ук дәвам итсен иде дигән теләктә мин бүгенгә сау булышам. Сен сау буласыз.